Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә гомер бәйрәмен бәйрәм итүчеләрне ихлас күңелдән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән һәр көнне яратып яшәргә насыйп булсын сезгә. Ә хәзер әйдәгез, безгә килгән хатлар белән танышабыз. Иләбәр авылында гомер кичерүче Әхмәтшина Гөлфия Галиәхмәт кызының 25 ноябрь көнне 70 яшьлек олы юбилее. Кадерле әниебез, син безнең өчен дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Әниебез, гомер эчендә син күпме авырлыклар аша үткәнсең. Әтиебез бик иртә вафат булып, яшьтән ялгызлык ачысын татысаң да, без 3 балаңны тәрбияләп, күңел җылысын биреп, назлап, сөеп үстердең. Безнең өчен әти дә, әни дә булдың. Язмышның кырыс җилләренә бирешмәдең. Кыенлыклар алдында баш имәдең. Сынмадың, сыгылмадың, көчле, рухлы булып кала белдең. Без әниебезнең максатчан, тырыш зат булуына сокланабыз, аның белән горурланабыз. Әниебез гомере буе сыер савучы булып эшләде. Һәр вакыт алдынгылар рәтендә булды. Мактау такталарыннан төшмәде. 40 якта 40 эш булуына карамастан, өебез һәр вакыт җыелган, өстәл тулы ризык пешкән булыр иде. Кадерле әниебез, шушы бәйрәм көнендә без барлык балаларың, аныкларың сине чын күңелебездән бәйрәмең белән котлыйбыз. Гомерең озын, сәламәтлекнең ныгын теләп калабыз. Бәхетле, бәрәкәтле, мул тормышларда сөеп, сөенеп, шатланып гомер итәргә язсын сиңа. Синдәй сабыр, туган җанлы, тормышны яратучы, мәрхәмәтле, кешелекле зат бармы икән әни? Син безнең терәгебез, таянычыбыз, дөрес, туры юл күрсәтүчебез. Без әле дә киңәш сорап, әни, сиңа киләбез. Безне куанып каршы аласың, борчылып озатасың. Кайларда гына йөрсәк тә, кайларда гына булсак та, безнең күңелләр һәр вакыт синең яныңда. Киләчәктә дә әни, синең күңел яктылыгыңны, җан җылыңны тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта бергә матур итеп яшәргә насыйп булсын иде безгә. Безне назлап үстергән кулларың бер кайчан да сызламасын. Аллаһы Тәгалә сиңа бәрәкәтле, хәерле гомерләр насыйп итсә иде. Котлы булсын әнкәй туган көнең. Бәхет юлдаш булсын гомергә. Безнең өебезгә нур сибүче, май кояшы әни син бездә. Авырлыклар сине урап узсын, кабул булсын һәрбер теләгең. Туар таңың гел кояшлы булсын, шатлык белән типсен йөрәгең. Куаныч туктамый ишек каксын, туганнарың булсын гел янда. Иң кадерле кеше безгә син ул, ничә яшең генә тулса да. Авыр чаклар күп булгандыр әни, йөрәгеңдә күптер яра да. Тормышыбыз алтын кебек ялтырый, син булганга безнең арада. Кочакларың кояш җылысыдай, бөтен дөньяны да сыйдыра, яныбызда безне сөендереп, яшә әни, яшә тагында. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, балаларың, кияү киленнәрең, оныкларың, оныкчыкларың диеп тәмамланды котлау хаты. Иләбәр авылында гомер итүче Гөлфия ханым Әхмәтшинаны гомер бәйрәме белән без дә котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән, балалар бәхетендә озын-озак еллар яшәргә язсын сезгә. Әниле йорт, бәхетле йорт, әниле йорт, ашлы, шәйле һәм һәр вакыт кояшлы нигез. Шушы бәхет сезне күп еллар дәвамында озатып барсын. Гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр.
янында яшә шатлыкка күмелеп тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлы теләкләренең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләренең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр теләкләренең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләренең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Киләсе котлау хаты да Гөлфия ханымга юллана. Саба районы Иләбәр авылында яшәүче Әхмәтшина Гөлфия Гали кызы 25 ноябрьдә 70 яшьлек юбилеен бәйрәм итә. Кадерле әниебез, сине ихлас йөрәктән шушы үзеңә генә хас булган гомер бәйрәмең 70 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Туар таңнарың һәр вакыт аяз булсын. Тормыш юлыңда бары тик яхшы кешеләр генә очрап, сине хөрмәт итеп яшәсеннәр. Сиңа озын гомер, нык тазалык, муллык, җан тынычлыгы телибез. Бер-беребезгә терәк булып, озын-озак еллар яшәргә насыйп булсын. Ярдәм кулы сузарга һәр вакыт балаларың, оныкларың синең янәшәңдә. Алга табада 80-не дә, хәтта 100-не дә бергә каршы алырга насыйп булсын. Гади, сабыр, олы җанлы да син. Кылганнарың бары изгелек, кайгыларсыз үтсен һәрбер көнең, бәхетләрең булсын гомерлек. Туган көннәр елда кабатлана, ләкин кабатланмый үткәне. Бәхет, шатлык һәм тазалык белән килеп торсын иде көткәне. Иң изге теләкләр белән төп йортта яшәүче улың Рафислар гаиләсе. Бу теләкләргә калган балаларың да кушыла. Хөрмәтле юбилярыбыз, бүген 70 яшьлек юбилеен бәйрәм итүче Гөлфия ханым Әхмәтшина. Хатта язылган бар ихлас теләкләр дә тормышка ашсын. Шушы йортыгызда һәр вакыт бәхет тантана итсен. Анда балаларның, якын туганнарның җыелып, гөрләшеп, бәйрәм итәр көннәре һәр вакыт туып торсын. Юбилейларыгыз монсы өтере булып, алда әле тагын бик күп төрләре көтеп торсын. Озын гомер, нык сәламәтлек үзегезгә.
Бүгенге җырлы бүләк тапшыруы ахырына якынлашты. Изге теләк, күңел кояшы ул. Якыннарыгызны бәйрәмнәре белән котлап, безгә хатлар язырга ашыгыз. Без аларны атнаның һәр көненә дә көтеп калабыз. Һәм инде ияләренә сезнең белән бергәләп җомга чыгарылышында илтеп җиткерәбез. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.